Зайда хукук бузуларны кисәтү буенча комиссия утырышының соңгы җыелышы 29 декабрьдә узды. Барлыгы 4 мәсьәлә карала. Зәй эчке эшләр бүлеге башлыгы урынбасары Виталий Архипов үз чыгышында соңгы 12 айда әлеге юнәлештә башкарылган эшләргә йомгак ясады. Киләсе елга бурычлар билгеләнде. Аның сүзләренә караганда 2021 елда балык булмаганнар тарафыннан кылынган җинаятьләрнең артуы күзәтелә. 2020 елда 6 хукук бозу очрагы теркәлсә, узган елда бу сан 22-гә җиткән. В целом показывает, что за 2021 год, по сравнению с аналогичным периодом прошлого года, их количество возросло. По итогам 2021 года несовершеннолетними было совершено 22 преступления. Аналогичный период прошлого года 6 преступлений. Тем самым произошел рост преступлений. Комиссия утырышында яшьләр эшләре идарәсе башлыгы Резида Юнусова, Радость үзәгенең гаилә һәм балаларга социаль ярдәм күрсәтү бүлеге башлыгы Ирина Грузинцева чыгышлары тыңланды. Комиссия рәисе Эмиль Галеев мондый күңелсезлекләрне булдырмау өчен барыбызга да тыгыз элемтәдә эшләргә кирәклегенә аерым тукталды. Аеруча имин булмаган гаиләләр, тәртип бозучы балалар белән аңлашып эшләү мөһим. Адилә Бурханова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.